Рет абый шәхсән сезнең өчен кем ул Фәрит Хәбибуллин? Безнең очрашу театрда түгел, Мәдәният министрлыгында булды. Ул вакытта Илдус абый Тарханов Мәдәният министры булып эшләйдер. Илдус абый мине һәм Фәрит абыйны үзенең кабинетына җыйды һәм шунда әйтте: "Менә сез, Фәрит Әхмәтҗанович, директор, менә сезгә яңа баш режиссер, яшь кеше, Камал театрыннан килгән, артист профессиясе булган, режиссер профессиясен алган яшь кеше." Шунда Фәрит абый карап алды. Мине беләдер инде ул, заочно белгәндер инде ул. Менә шул вакытта әйтте: "Нәрсә? Эшләрбез?" "Эшләрбез" диде. Менә эшләрбез дигән сүзеннән безнең иҗат тормышы башланып китте дә инде. Эшләрбез. Аның үзенә генә хас булган гадәтләре бар идеме? Менә әйтеп киттем бит инде, хыялый дип. Хыялый кешенең шундый сыйфаты бар аның. Ул күңелендә берәр нинди идея яисә проект тула икән, ул шуның белән генә яши башлый. Һәм шул вакытта ул бу хыялын, идеясын менә моментально үзенең теге сөйләшкән иптәше белән, әңгәмәдәше белән әйбит, шунда ук пространствоны шул идея белән тутыра белә. Менә ничектер теге флюидлары белән, үзенең көче белән моментально теге шул мизгелдә үк тутыра һәм шул идея яисә проект белән үзенең әңгәмәдәшен әйбит теге агулый белә. Агулый, зарарлый алып киреп китә. Менә мондый сыйфат һәр кешедә дә юк. Ул әлбәттә иҗат кешесендә әйбит. Ләкин без Фәрит абыйны беләбез күбрәк теге оештыручы, теге организатор дип әйтик, әйбит, теге юктан барны эшли торган кеше иттереп күбрәк. Менә шундый кинәт кенә очкын булып кабынып китә дә һәм тагын кабатланам инде. Пространствоны үзенең идеясе белән тутыра. Бу һәр кешегә теге хас булган әйбер түгел. Бигрәк тә иҗат кешеләрендә. Ул бит әле оештыручы да, ул бит әле теге хуҗалык һәм труппаны тотучы бер теге шәхес тә иде. Фәрит Хәбибуллинның татар театрына нинди өлеш кертүен сөйләп җибәрегез әле. Фәрит абый татар театрына балалар һәм яшьләр өчен спектакльләр булдырды. Бу бик кирәкле әйбер иде. Профессионал театрлар балалар өчен дә спектакльләр куя иде. Ләкин алар белән баш аягы белән бирелеп эшли торган эшләү булмады. Фәрит Әхмәтҗанович, Фәрит Хәбибуллин татар театрында, театр сәнгатендә балалар һәм яшүсмерләр өчен спектакльләр, репертуар булдыру белән истә калды. Балалар өчен. Ягъни тәрбияви максат белән алынган спектакльләр. Һәм татар әсәрләрен менә шушы балалар һәм яшүсмерләр театрында күбрәк татар авторларын кертү ягында иде. Менә без яшь буын буларак күрмәдек. Мин аны портреты буенча беләм. Сезгә Фәрит Хәбибуллин дигәч, нинди образ күз алдыгызга килә? Начар яктан теге булмасын, мин аны теге чабышкы ат белән, ат. Беренчедән ул кешегә якын. Ул кеше белән хезмәт итә, кешеләр белән мөнәсәбәттә, дус һәм теге физик яктан ат образын әйтсәк. Ат һәр вакыт хәрәкәттә. Ат һәр вакытта көче барлыгын белә һәм шул көч белән калганнарны да үзенең артыннан, әйтик, үзенең арбасына утыртып сөйри ала. Ат образы кебек. Һәм ат образы дип әйтәм, ат бик акыллы һәм ничектер кешене, әйтик, тирә мөхитне үзенең йөрәге белән, күзләре белән нык тоя. Менә бергә эшләгәндә ниндидер кызыклы ситуациялар, вакыйгалар булганы бар идеме? Алар хәтердә калганмы? Ул худсовет вакытлары, ул вакытта совет чорында теге әдәби совет бик шундый шау-шулы уза торган иде. Һәм ул һәр вакытта
бергә эшләгән вакытта, әйтик, минем спектакльләрем булсынмы, ул куйган спектакльләр булсынмы, ул һәр вакытта спектакльдә уйнаган артистларны яклап, бит, теге шул кадәр кызып китә торган иде. Шул вакытта, әгәр дә кемдер спектакльне аңламаса, шул спектакльдәге персонажларны үзе уйный башлыйдыр. Менә былай кирәк дип, Ренат Хасанович, менә былай кирәктер дип үзе уйный башлый, һәм ул шул кадәр убедительный була торган иде, үзе уйнап күрсәтә торган иде, үзе ничек күрә, үзе инде ул артист та бит инде безнең, теге режиссер оештыручы гына түгел. Менә шул яктан ул теге күбрәк артист, сызык, режиссер. Шуңа күрә ул теге, әгәр дә кайбер вакытта теге ниндер кимчелекле ягы булса да, ул шушы худсоветта уйнап бетереп инде шушы яңадан персонажны уйнап бетереп, шундый теге безнең үзара ни була торган иде, ярыш. Шул ягы белән искә төшә, ул артистын яклый беләдер, артистының эшен. Әгәр дә артист ничектер ул рольне тарта алмады икән, худсоветта булсын, яисә берәр инде ул вакытта бит инде гәҗит системасы бар иде, гәҗит системасы, ягъни тәнкыйтьләү һәм мактау системасы бар иде. Менә шунда әгәр дә аның спектакле булсынмы, ул тагын кабатлыйм инде, башка спектакль булсынмы, ничектер спектакльне, ягъни тудырган баласына бу спектакльгә ниндер, әйтик, ниндер сүз әйтәләр икән, начар сүз, ул әйбергә ул җавап яза иде. Ул шулай ук алыр дәфтәр, кәгазь, ручка һәм бу әйберне бөтенләй белән инкар итеп, үзенчә исбатлый иде, что бу чыннан да менә былай һәм былай дип җавап та бирә торган иде. Чөнки ул вакытта гәҗит, хат, теге телевидение, ничектер теге аралашу өчен кирәкле әйбер булгандыр. Ул заманда бит интернет та юк иде бит инде, мондай теге СМИ да бик ни түгел иде. Менә шулай итеп җавап бирә торган не бар ягы. Менә шундый истәлектә калды. Аны үз заманыннан алда туган кеше диләр. Сез ничек уйлыйсыз? Бу дөрес әйтелгән әйбер. Ул чыннан да алданрак туган, ул алданрак күзаллаган мөгаен театр булдыруны, труппаны җыю, үмән балаларга шушындай театр булуын ул теге сизгән кебек. Хәзерге җәмгыятьтә бар хыялый кешеләр, бар хыялны тормышка ашыра белүчеләр. Була шундый режиссерлар, шундый шәп хыяллары, ләкин тормышка ашыра алмыйлар. Менә Фәрит абый шундый практик кеше. Ягъни үзенең хыялында ул белә, һәм аны ничек итеп тормышка ашыруын күзаллый белә. Бу һәр кешегә хас әйбер түгел.